Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Урамда солкын күз, сезнең өйдә кайнар шәйләр генә түгел, кайнар хит тапшыруы да башланып килә. Сезне сәламлим мин, Айсылу Габдинова. Янәдән татар эстрадасының кайнар хитлары белән танышырга чакырам, сез аларга тавышлар юлап җиңүчене билгеләрсез. Яраткан башкаручыгыз өчен җан атырга онытмагыз. Җырларыбызны тыңлаган арада башкаручыларның нинди кино, сериаллар каравында сөйләрмен. Көзге кичләрне ничек уздырга белмәгәндә, эшегез пошканда шуларны карап юанырсыз. Мин сөйләргә әзер, сез исемлек язарга әзерләнегез. Башлыйбыз. Илсия Бәдретдинова белән кайнар унлыкны ачып җибәрәбез. Җырчының кино, сериаллар карарга гомумән вакыты юк, ләкин Бәдретдинованың фатирында телевизор бар. Фон булып эшләп тора ул, дип көлә җырчы. Әмма диванга утырып ашый-ашый, нәрсәдер эшләп телевизор карау Илсия өчен түгел. Аның өчен сезнең тавышлар мөһимрәк. 5177 номерны ТНВ сүзе белән 500 кодын булабыз. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңеле тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңеле тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә җитми безгә, дуслар? Нәрсә җитми? Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та яшәп туйдык?
Yaşap duyduk, yaşap duyduk. Нәрсә җитмисең акылым, нәрсә җитмис. Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Дуслар, тапшыруның нәтиҗәләре сезнең кулларда. Тавыш бирү тәртибен исегезгә төшереп үтим әле. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю и телефоннардан шалтырату бу шулай. Шулай ук атна дәвамында 5577 номерына SMS тавышлар юллый аласыз. Димәк, телефоннарны кулга алып шалтыратабыз, тавышлар юллыйбыз. Лилия Гыймаддинованың озын-узак сериаллар карарга вакыты юк. Ләкин ашарга пешергән вакытта аш-су бүлмәсендәге телевизор кабына икән. Менә шул чакта җырчы нинди кино сериал бар, шуны карый ашарга пешерә икән. Әле берсендә онытылып китеп, куймак та кидергәне булган. Кино караганда мавыгып китмәскә кирәк дип киңәш бирә ул. Хәзер мавыгып кына түгел, мөккиппән китеп Лилия Гыймаддинованы тыңлыйбыз. Төнге утлар. Син бу ойлар җанны урап алган, хут ялкын хисләрдән урамнары тар. Төнге урам, мин кайтып барам, әй сиңа әйтәсез сүзләрем бар. Күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай, минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып, шәһәрнең утлары балкый, күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын, бер шатлык ике булсын, бәхет уртак булсын, төнге утлар якты, яна таңга чаклы, таңга чаклы, таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы, таңга чаклы. Мин белән бик тиздән сине җаным күрәм, аннан төнге шәһәрдә йөрербез. Икәү генә, тик икәү генә, төннең тылсымына күмелербез. Күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай, минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып, шәһәрнең утлары балкый, күңел бик тик сине уйлый. Ай, сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын, бер шатлык ике булсын, бәхет уртак булсын, төнге утлар якты, яна таңга чаклы, таңга чаклы, таңга чаклы. Утлар янар таңга чаклы, таңга чаклы. Сөюгә мәхәббәткә дөнья тулып торсын, күңел балкып торсын,
Мурат Гайсин совет чоры киноларын ярата. 9 май якынлашканда телевизордан айырыла да алмыйм. Сугыш турында кинолар карыйм дип сөйләде ул. Ләкин көндәлек тормышта Муратның кино карап ятырга вакыты юк. Җырчы яки яза, я кечкенә кызы белән мәш килә. Әле шаяртып кына автор башкаручы киләсе 5-6 елда мультфильмнар гына караячагында искәртте. Балалары булган әти-әниләрне күреп беләм. Алар һәр мультикны яттан белә, җырын җырлый. Мине дә шул тормыш көтә диде ул. Сайра Тургай дип җырлаучы Мурат Гайсинны каршы алыгыз. Синең җырың җәйдәгенә сайра турган, сайра син эздәре, тына күрмә сайрана, сайра тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Мине җырларыма сиңа кушылып, гомеремнең җәйләрендә сайра тургай, сайра син эздәре, тына күрмә сайрана, сайра тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Мин тукталасын, синең җырың җәйләр үткәч, сайра тургай, сайра син эздәре, тына күрмә сайрана, сайра тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Миндә бер көн тыны калырмы, гомеремнең соңы җиткәч, сайра тургай, сайра син эздәре, тына күрмә сайрана, сайра тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Туктап калма зинһар тынмагына.
Узган туры эфирдә кайнар хит дәвам итә. Сезнең тавышларыгыз минут сайын, секунд сайын артып тора, һәм бартикалардан гына җиңүченең кем булуы тора. Безнең тавыш бирүгә бернинди катнашыбызда юк, бары тик сез юлаган тавышлар гына хәл иткеч. 1 сәгать дәвамында шалтыратып, атна буена 5177 номерына һәрбер башкаручының махсус кодын юлап була. Менә шулай. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларның телевизор карарга вакыты юк. Җырчылар хәтта үзләре катнашкан тапшыруларны да интернеттан табып карый икән. Җитешеп булмыйлар. Шулай ук Мирзаяновлар сериалларда карамый. Яңа кино, фильмнарны гаилә белән җыелышып интернеттан табып телевизорга тоташтырып карыйлар икән. Алмазның исә «Ирония судьбы» или «С легким паром», «12 стульев» кебек легендар фильмнарны да карап бетергән юк икән. Йоклап китәмдер инде, дип көлә ул. Гомумән, Мирзаяновлар элекеге фильмнарның фанатлары. Алар башкача, алар чын дип җаваплады. Тынычлык, ике якында тигез күреп, İki yakına da tegiz көрегіз. Sorularına iki yakında tegiz etip, hürmet bilen İki yakında tegiz etip, ике якында тигез күреп, сабыр булып, шулай яшәргә язсын. Матурым гел тилекләрдә ике якында тигез күрегез дип әйтәләр. Без һаман теләчедә ятабыз. Ни, әйдә китек сүңме Симге? Әйдә. Әйдә. Бер кайда кермибез. Туп-туры авылга кайтабыз, яме? Яра. Әле ни мотор мәйдә туктап карыйк әле. Җәйділән көз бакча төрләрендә саубулашу вальс әйләнә. tılsımına düze alma yürek, jüri eyleme, Хисләр бәйләнә. sin mineke, min sineke, baş eğlense de eğlensin, şeyler gözler var. Ничек мотор. O bizning muslim. Hadi sen atağın bir sürpriz yapsın. Kuzların yok. Baş eğlense de eğlensin, şeyler gözler var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Göz yalqını kışkan yaktı tünde, qarашыңнан senin nazlanam. Җәйләрендә янар чәчәгең, алтын көздә татлы балалман. Motorum. Eydi enilerge metruşka yapsın. Baş eğlense de eğlensin, şeyler gözleri var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Sin mineke, min sineke, baş eğlense de eğlensin, şeyler gözleri var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Şey bilen kız bakça türlerinde uzdıramı olma tuyların, ömür bakçasında eğlene biz, kullarında benim kullarım, seni mineke, mini sineke, baş eğlense de eğlensin, şeyler gözler var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Sin mineke, mini sineke, baş eğlense de eğlensin, şeyler gözler var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Şeyler gözler var sabılaşa, tiksuyu bizden gitmesin. Үз эшенең нәтиҗәсен күрү мөгаен кешенең иң олы горурлыгыдыр, дигән Ринат Мөхәммәдиев. Бу сүзләр безнең тапшыруга бик тә килешеп тора. Чөнки сәгать буена тавыш юлап, үзеңнең яраткан башкаручыңны җиңүче итеп күрү горурлык хисе уятадыр.
Уңышлар тілейм сізге, хөрмәтле тамашачылар. Нәқсіз сойлаған юлдыз жеңуші болсын. Әмінің үшін не эшләргә кирәк икәнен сіз әлбәттә беләсез. Раян Садриев бала шақта сугыш төрле детектив кебек кинолар карарга яраткан. Малайлар белән урамда уйнаганда шул кинолардагы геройлары булып кылануда истә аның. Хәзер Раян күбрәк комедия ярата. Эштән кайтып телевизорны кушам да, берәр күңелле каналны карыйм. Тормышта агрессия булай да җитәрлек юл. Ләкин шулай да Раянның мондый көннәре еш булмый. Һәр көн минутына кадәр планлаштырылган дип белдерде башкаручы. Тукта вакыт дип җырласа да, Раян Садриев әле вакытны туктата алмый шул. Аның кадерен белергә кирәклеген генә искәртә. Әлеге җыр өчен тавышлар да көтә. Җырчының коды 504. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit artından jiterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürüyebіз biz, atlıyız yürüyebіз biz, tutam deyip bilebiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Bugün hem irtege Бар уйларыны шын итәргә Иңне иңгә куеп бергә Иңне иңгә куеп бергә Гомер юлларын үтәргә Тукта вакыт тукта Бер генә минутка Бер генә секундка Тукта, тукта, тукта Тукта инде тукта Якабыздан тутма Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Раян Садриевның «Туқта вақыт» композициясіне туқталып өттік. Күпмедер тауышлар юладық, һәм әлбәттә бу сан артыр деп ышанабыз. Әширатта «Яндырма йөрәгемне» дип җырлаучы Эльмира Нәгыймова. Җырчы фильмнарда, сериалларда карарга ярата, аеруча изоляция вакытында аларны күп караган. Хатын-кызларга хас булганча, Эльмира да түрек телендәге сериалларны үз иткән.
Башым белән шунда кирип шумдым. Геройлар өчен кайгырып, елап үткәнемне күреп, Руслан көлеп тә йөрде дип искә алды Эльмира. Ләкин хәзер җырчының төрек сериалларына вакыты җитми. Минсез генә яшиләр дип көлде башкаручы. Эльмираның йөрәген яндырмый гына тавышлар юллагыз әле. Җырчының коды 505. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт, кызлар. Сез бүген киләсездер бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырмада сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Сагындырмада сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтик ишекем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтик ишекем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Сериаллар, кинолар турында сөйләшәбез. Әлбәттә, барыбызның да киносын да, сериалын да караган бар. Кухнядагы телевизор гомумән хатын-кызлар өчен иң мөһим әйбер. Һәм анада гадәттә сериаллар күрсәтә торган канал ачылган. Ә нигә карамаска? Геройларның проблемасына чумгач, үзеңнең тормышыңдагы вакыйгызгылар онытылып тора. Шуңа да хатын-кызлар өчен кино да, сериал да үзенә бер ял. Башкаручыларыбызга әйләнеп кайтыйк. Анастасия Макарова туган көнен билгеләп үтүче тамашачыларыбызны сөендерүен дәвам итә. Җырчы кайнар хит кысаларында туган көн җыры белән катнаша. Темабызга килгәндә, Анастасия гомумән телевизор карамаучылар рәтеннән.
Үз изоляция вакытында миллиардерлар сериалын рәхәтләнеп каравын гына искә алды. Шулай ук җырчып театрга йөргә ярата икән. Анда барсам энергия туплап җанланып кайтам ди ул. Вакытын юк барга сарыф итәргә теләмәүчеләр өчен Анастасия гомумән сериаллар карамаска киңәш итте. Мотивация бирә торган фильмнар белән генә шикләнегез дип аныклады ул. Анастасияның киңәшенә колак салу-салмау сезнең эш, әмма аның өчен тавышлар юларга кирәк. Җирдә кабынган яңа uşak Күктә кабынган як-якты йолдыз Туган дөньяга бәхетле бер кыз Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга Яшьлегем татлы, тәмен беләмен Туган көнемдә бәйрәм сәламе Бәхетле елсын язмыш каләме Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга килдем Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга килдем Туган көнемдә бәйрәм сәламе Бәхетле елсын язмыш каләме Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга килдем Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга килдем Минем көнемдә елмая җиһан Мин яратырга дөньяга туган Һәрбер сулышым бәхетле минем Җирне ямьләргә дөньяга килдем Лилия Муллыгалиева махсус бөтен эшләрен бетереп кичләрен сериал карый икән. Җырчы нәкъ менә сериаллар ярата да фильмнар түгел. Тормышчан сериаллар караганда еллап алар өчен борчылып бетәм дип көлә ул. Тапшыруларга килгәндә Лилия Муллыгалиева берсен генә аерып әйтә алмады. Берәр проблема күтәрелсә, аеруча үзе һәм әйләнә тирәсенә бәйле булса, утырып анализлап, хәтта алып баручы белән талашып карый икән. Хәзер ул җырлый. Герләвекле балачак җырын тыңлыйбыз. Герләвекләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь кыймам кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтү рәхәт.
Ялга ярына басып, Карсуларын ташыйдык. Асып киен тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк, Карсуларын ташыйдык. Асып киен тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк. Итегеше су булса да, егермәдегиләргә бушаттыкта кирәк идек, калды сагынып сөйләргә. Әниләр дә белмәй иде, кайда нишләп йөрүне. Рәхәт иде тузганактан, тәкыяләр уруы. Хәзер инде безнең кебек, уйнамый бала-чага, Карсуыда шаулап түгел. Әллә нигә тынага, хәзер инде безнең кебек, уйнамый бала-чага, Карсуыда шаулап түгел. Әллә нигә тынага. Суга кермә, барма ярга, юшләнмә суга без. Сулар йырып уйнап үскән, балалар бит юкса без. Яр буенда бала күрсәк, күрә тора чәчебез. Үзгәрдек шуны, үзгәрдек, арткан сайын яшебез. Ясулышыр бар җиһанда, елмаеп кояш килеп, бала-чакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, ясулышыр бар җиһанда, елмаеп кояш килеп, бала-чакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, бала-чакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, гөрләүкләрне күреп. Эх, балачак. Балалары караган бар тапшыру мультфильмнарның җырларын, шигырьләрен белүче Гүзәлемне каршы алыгыз. Әйе, җырчы Мәдинә белән Бәби ялында булганга күрә, телевизордан нәкъ менә мультфильмнар карый. Мин хәтта үзем башкарган җырларны да ул кадәр яттан белмимдер дип көлә башкаручы. Гадәттә ул үзенә кирәкле тапшыруларны YouTube'тан карый икән. Буш вакытым килеп чыкса, я ашарга пешергәндә телефоннан гына кушам да кирәкле әйберләрне карап алам. Кай вакыт тизләтеп тә карыйм әле дип белдерде Гүзәлем. Ә менә шимбә көнне иртәнгә унда ул телевизорны кабызмый калмый икән. Тавышларны саныйм ди ул. Шулай булгач, Гүзәлемне шатландырыйк, 5577 номерына аның өчен тавышлар юлыйк. Bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş
Abi ne oldu bu? Oğlunun lağneti koptu bit. Abi yaşlı takıyor lağnet. Tatarca İreni'ye girek. Yalana yak. Şum tutmadı da benim o ya. Dertli kilerge iyerip eydele bir basalle. Hey hey hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bulmasale. Hey hey hey. Basalle basalle tıpır tıpır basalle. Mahtur basuların ölen kunellerle aşale. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden simağına tartılar. Abi bunun işi jingip bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungilin bile biye var. Yaşacağım varsan benim biyemezim. Aklı sıksa kulnagımda kiyermen digen idi. Hey hey hey. Musib buyga jidu bilen kiyermen digen idi. Hey hey hey. Basalle basalle tıpır tıpır basalle. Mahtur basuların bilen kunellerle aşalle. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden sinalına tartılar. Tüm bıyıklı kul boyunda sandıgaçlı tağlar var. Hey hey hey. Seni kurmegen kaygıdan öyle yazgan tağlar var. Hey hey hey. Basalle basalle tıpır tıpır basalle. Mahtur basuların ölen kunellerle aşalle. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden sinalına tartılar. Bazarlarga barayım diken, hırmeler alayım diken. Hey hey hey. Sinagına yarayım diken, yalnızım alayım diken. Hey hey hey. Basalle basalle tıpır tıpır basalle. Mahtur basuların bilen kunellerle aşalle. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden sinalına tartılar. Basalle basalle tıpır tıpır basalle. Mahtur basuların bilen kunellerle aşalle. Basalle basalle kara ele atına. Ayakların iriksizden sinalına tartılar. Hürmetli televizor караучылары, соңғы 10-ші жарға көшкенші таблицаға қарап нәтижелерін ашықлап өттік әлі. Бірінші үшлікте кімнер орнашқан. Шулай етіп, жеңу үшін бүгін күрәшәләр Илмира Нәғимова һәм Лилия Ғимаддинова, ләкин 1000-ге күбрәк тауыр жиып, Илмира Нәғимова әліге бірінші орында. Үшінші орында шулай лидерлар рәтінде Мурат Гайсин 700-ден артық тауыш. Әйінді Зинера һәм Ризат Рамазановларға әлі тауыш юларға сізнің вақытығыз бар, алда әлі бір жыр. Әйдәгіз әлі оларының номерін экранға қарап, телефоныбызға язып алығыз. Номерін язып алығыз, кодларында исігізде қолдырығыз, һәм әлі сіздің біраз ғына вақытығыз бар. Біз дәвам етеміз. Ризат Зинера Рамазановлар ғойласында хәлләр балайрақ. Пульт Ризат кулына ләксә Рамазановлар комедия қарый, Зинера телевизор қарышына отырса мелодрамаға көшелер.
Әмі мұндай күнер еш болмай екен. Ғадетте телевизорны бүтінлей біріш болмағандағына қабызабыз. Әбізнің ондай күнер бик сирек деп білдірді Ризат. Зинера есе кино сериаларны Инстаграм алмаштырды деп соны. Шунда кіріп дүния ұнытыла, онда барған сериалар қызығырақ тәлі деп кілді ол. Рамазановларны театрда да шыратырға мүмкін. Ешқына спектакльлерге барабыз, ондағы эмоциялар көңілге яқынырақ деді оян. Бізге сіздің жырлауығыз яқын. Шуңам жырлаттабыз. Сірлерімді сөйлер едім. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Serilerimle Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Serilerimle Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Soluşun erip Benim utlu kışağımı da Gidersin sen de erip Uberiydim seni canım Şaşı tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Serilerimle Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Serilerimle Telin ağlarına Yerimden über idim Sakına sıyık gene Bağırkayım canı Uberiydim uzak idip Көп тапқыр мінге шақлы Мәңгі ұнтылмаслық идіп Біз бірге болған шағыны Serilerimle Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Serilerimle Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Derni tügülü güzellerine Aşık dilin ağlarına Hürmetli tomoshachilar, көз алдыгызга китерәсезме? Бер сәгать вакыт узып та китте. Тапшырубыз охырына якынлаша. Реклама чыгарылышынан соң җиңүче исемен ачыклаячак. Без бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит Болгар радиосында Фердән эфирда тапшырубыз дәвам итә. Рекламага кадәр тавыш бирүне туктаттык һәм җиңүче итеп бүген Илмира Нәгыймова ачыкланды. Иң күп тавыш җыйган башкаручыбыз ул. Тәбрик итәбез.
Хөрмәтле телевизор караучылар, яраткан җырларыгыз өчен сез шулай катна дәвамында SMS тавышлар юллый аласыз. Махсус кодны 5577 номерына юллап. Һәм киләсе хәлиткеч атнада ул тавышлар исәпкә алыначак. Бер нәрсәгә дә карамастан, сезгә күңел җылылыгы, иң яхшы теләкләр, якты көннәр теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубулашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит